Assalamualaikum, hürmetli tomoshachilarim. Urazа башланды. Бүгін бірінші кен, бірінші ифтар. Мен бүгін Қазан үзәгендә урнашкан туган авылым комплексында, ресторанда. Күрәсез, минем артта зур өстәлләр. Шуның хәле бүген ифтарга халык күп киләчәк. Күрсәтим әле бірінші ифтар өстәлен. Нинди мул өстәл. Ходай Тәгалә өстәлләребезне гел мулдан итсен. Кызларыбыз әзерләндек. Уразаны кеттегез. Бик көттек. Минем эшләгән җирдә дә коллективым 100% уразаны тотты. Менә шуның хәле рәхәт кем белән мәсьәләшмәк. Барысы да уразага кергән. Һәрберсе Рамазан аен көтеп алган. Уразада бит инде кеше ашамый бит инде, су ичми. Бар булып безнең өчен бәйрәм, шуңа күрә барлык мөселман кардәшләребезне котлыйбыз шушы изге ураза айлары белән. Мин Фарида Бибарс. Первый раз вяжу уразу осознанно, с желанием, с просьбой к Всевышнему, с любовью. Надеюсь, что это уже будет постоянно. Ураданы тутам, синең урада кабул булсын, Аллаһым тегә китсен дә, сезгә бәхет, шатлык телим. Беренче ифтарга гаиләләре белән килгәннәр. Күрәсез. Bizdə bulacaq, ул безнең инде иң бик матур. Бөтен дөньяда шундый ифтар беркем эшләми. Беренче ифтарга консуллар да киләчәк диделәр. Казахстаннан, Кыргызстан консулы, Үзбәкстан, хәтта Иран иленнән дә. Мөселман кардәшләребезгә бер сабырлык телим. Әле ураза вакытының бик җиңел вакыты түгел. Дуслар, бүгенге ифтарга Мәскәү кунаклары да килгән. Танысыздар, Максим Шевченко. Танылган журналист. Я вот сегодня тут навестил одну палестинскую семью, которая женщина-татарка, мужа у нее убили, детишки, они, значит, живут, и поэтому в первый день я хочу, чтобы мы помнили о тех, кто испытывает сейчас такие горести и такие страдания, теряя своих близких, о наших братьях, палестинцах, и мусульманах, и христианах в Палестине, как в Татарстане, единый, один народ. И для меня это очень важно было сегодня. Поэтому, испытывая радость за моих друзей, я одновременно всех призываю помнить о тех, кто страдает, тех, кто страждет, тех, кто нуждается сегодня в нашей помощи. Как сказать? Рамазан мөбарәк булсын. Рамазан мөбарәк булсын. Тормадык Аллаһка шөкер. Дүртән машина самосвал битум бушаталар. Аллаһ Тәгалә үзе җаен бирә ул. Хәзер Ифтарга кем белән килдегез? кызым Менә бит әнисен җитәкләп ифтарга алып килгән. Шундый бүген, беләсезме, ялкын шундый. Якты көн бүген. Бүгенге көннән Рамадан айы башланды. Бөтен татар гына түгел, бөтен мөселман кешеләренә бу бик зур вакыйга. Гаилә белән без җыелышып, бәлешләр ашыйбыз, әниләр, әтиләр белән, туганнар белән. Димәк, бер ай тоташ бәйрәм. Аллаһка шөкер, я. Бик матур ифтар, бик яхшы кешеләр җыелган монда. Без Мәскәүдә дә Казан яшьләре җыеп, шулай ифтарлар көн саен үткәрәбез. Ассаламуалейкум. Бүген беренче ифтар, уразаның беренче көне. Ничек сезнең хис кичерешләр уразаны тотып булдымы? Ассаламуалейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Алхамдулиллах, хис кичерешләр әйбәт, күтәренке кайфлар. Рамазан айында ул безнең Аллаһ Тәгаләгә якыная торган айыбыз, бераз дөнья мәшәкатьләрен оныта торган айыбыз. Шуңа күрә бу айны бик шатланып каршы алабыз. Бераз онытылып, ял итеп, яңа кешеләр белән тормышны дәвам итәр өчен Рамазаннарыбыз мөбарәк булсын. Беренче көнне без җыелдык, Аллаһка шөкер. Уважаемые дамы и господа, мы приветствуем вас с этим светлым месяцем, месяцем дружбы, месяцем улыбок и месяцем благих дел. Ну а самое благое дело, конечно же, это
слава Аллаха Субханаху ва Тааля. Аллах Тааланың сүзеннән дә бу дөньяда олырак та, зуррак та, бейгрәк тә сүзләр юктыр. Һәм безнең мәҗлесебезнән нәкъ менә әлеге сүзләрдән башлыйсыбыз килә. Коръәннән башлыйбыз. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم جنات ишекләре ачыла, وغلقت أبواب النيران تموت جهنم ишекләре ябыла, وسلسلة الشياطين һәм шайтаннар шылбырга бәйләнә. Шуңа күрә шайтан булмагач, безгә ураза тоту да бик рәхәт. Приветственное слово Максима Шевченко. Прошу вас. Ужасающая трагедия в Газе, ужасающая трагедия в Палестине. Так получилось, что я не понаслышке знаю о Палестине, о палестинском народе. Я много бывал в Газе, работал в Газе, в Палестине бывал и очень хорошо знаю палестинцев. Это удивительный народ, который во многом похож на то, как живут люди в Татарстане. Мусульмане и христиане в палестинском народе не знают вражды, не знают ненависти друг к другу и воспринимают себя как один народ. И сегодня, когда палестинцы находятся в таком ужасающем положении, я сегодня посетил там семьи тех, кто, там детишки выехали, родители отцов у них убили, мама, значит, татарка, выехала, поговорил просто с ними. Я хочу напомнить всем, что даже сейчас, когда мы испытываем хорошее настроение, надо не забывать, точнее даже так, мы должны помнить о той нужде, которую испытывают наши братья и сестры там. Потому что беда, которая там, не имеет себе равных. Не имеет себе равных. Телевидение не передает в полной мере того, что там происходит. Поэтому я призываю каждого, и мусульманина, и христианина, каждого верующего еврея, монотеиста, оказать поддержку страждущим там, по мере возможности. Напоминаю просто себе в первую очередь, и нам всем здесь присутствующим. Простите, что я об этом напомнил, но мне кажется, что это мой долг. Аллаху Акбар. Аллаху Акбар. Аллаху Акбар. Аллаху Акбар. أشهد أن لا إله إلا الله. Allah'ım özünsən, hər nərsəni var etgən, hər günə rizq bilgən, birdir Allah'ım benim. Allah'ım terktir, ona ölmek hiç yoktur, kişinin şiğe yoktur, birdir Allah'ım benim. Матур гына башланып китте уразабыз. Кем уразага кергән бүген тырыша авырлык белән булса да уразасын тоткан кешеләргә нәрсә телисем килә. Ходай Тәгалә тоткан уразаларыгызны кабул кылсын.